Алтынсы майда минең хөрмәтле һәм кадерле инәем Тәслимә Мырзағалиқызы Хисамованың туган көне уға 90 яшь тула. Елдың иң матур мизгелендә, язның иң ямьле аенда туганга ла ул һәр сак шундай алсак, изгелекле, юмарт булды. Барса тугандарына мөмкин тиклем кулнан килгәнсә ярдәм итте. Инәем әле Мәскәү өлкәһе Дмитров калаһында һөйөкле кызы Василия апайым тәрбияһендә көн итә. Без уны һагынганда видео шылтыратулар аша гына күреп һөйләшәбез. Замана каданыштарын файдаланып Башкортстан 24 каналында инәемде матур юбилей менән котлау мөмкинлегенә ифрат шатмын һәм һезнең күркәм тапшыруга ихлас рәхмәтлемен дип яза Тәслимә инәйнең туганы Нәфисә ханым. Тәслимә Мырзағалиқызы 1932 елдың 6 майында ул сактагы Юмагужа районы Түбәнге Таш авылында туган. Бала һәм үсмер сагы бөек ватан һугышы елдарына туры килә. Фронт һәм еңе өсөн оюкбаш бияләй бәйләп мейестә картуф киптереп солдаттарга озаткан. Колхозда тракторсы ярдәмчесе булып, караңгы төнгәсә басуда эшләгән елдарды һис онытырлык түгел тийнәем. Бөек еңү турагындагы көтеп алынган хәбәрне йорт капкаһына кызыл әләм элеп хәтфә үләндә яланаяк. Илау гаты шатлык менән каршылагандарын да онытмай минең инәем. Ошы хатирәләр, ошы фидакар хезмәт, ошы бөек тарих өчен инәемә һәм уларның буынына зур рәхмәт. Тәслимә инәем имене гаилә гырып балалар бәхетен дә күргән, тугандары менән бердәм аралашып һөйнестәр дә кисергән кеше. Бүген иһә бар тугандарының ихтирамын тоеп, рәхмәтләрен ишетеп һау-сәламәт булып бәхетле картлыкта гомер итһен дип теләем. Сир-сырхаудар урап үтһен, шомлы хәбәрдар бурсымаган һездә хөрмәтле Тәслимә Мырзағалиқызы. Көндәрегез май кояшындай суак, гыйдарыгыз мул, тормышыгыз бәрәкәтле булһын. Юбилейгыз мөбарәк килһен. Кызыгыз Нәфисә хайлаган йыр бүләкте кабул итеп алыгыз. Teren yara Kerfegen tüben kadama Ağımılara kara Ümitlerin edilgende Akkan hıdarga kara Ne kadar ağır bu hala Ağım yolun taba Ümitlerin baldan yanan Tetrenip algan sağı Derhilkenip algan sağı Uttarga halgan sağı Ümitlerin ödülgende Akkan hıdara kara Ne kadar ağır bu hala Ağamı yolun taba Ümitlerin ödülgende Akkan hıdara kara Ne kadar ağır bu hala Ağamı yolun taba Dünyalar nindey bu hala Barısılara kala